بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد барша мақтау Аллаһы Тағалаға тиешле, ул гына безгә күп төрле ниъмәтләр биреп тора. Аның һавасын сулыйбыз, аның суын эчәбез, аның ризыклары белән тукланабыз. Һәм әлхәмдүлилләһ, Аллаһы Тәгалә безгә шундый иң зур байлык, иман байлыгы бирде. Аны танырга, аңа шөкер итәргә һәм Пәйгамбәр саллаллаһу иярергә, аңлау, төшенү бирде. Һәм шулай ук безгә шушы иман, җәннәт юлын күрсәтүче Пәйгамбәр Мөхәммәд саллаллаһу түребездән чыккан салават шәрифләр барып ирешсә иде. Менә әлхәмдүлилләһ, шушы көннәрдә инде без Шәгъбан аена да кердек. Аллаһы Тәгалә безне тагын да шушы иманда ныгытсын. Һәм мусульман кешесендә Шәгъбан ае шулай ук аерым бер үзенчәлеккә ия, чөнки бу айда Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям күп итеп ураза тота торган булган, ягъни үзен Рамазан айына әзерләгән һәм өммәтен дә шуңа чакырган. Без дә бит тормышыбызга күз салсак, берәр нәрсә генә эшләргә уйласак та, мәсәлән, спорт белән шөгыльләнәбез микән, берәрдәндәй фән белән яки сәүдә белән шөгыльләнергә җыенабыз икән, без кичкенәдән башлыйбыз, шулай бит. Ягъни үзебезне әзерлибез. Мәсәлән, спорт залга килдек икән, без бит инде килүгә анда 100 кило штанга, гантельга тотынмыйбыз, шулай бит. Башта тәнебезне җылытабыз, җиңел генә үлчәүдәге гантельләр, штангалар белән эшлибез. Аннары җайлап кына үсәбез, ягъни әзерлибез. Укуда да шулай, берәр фән өлкәсендә белгеч буласыбыз килсә, без нишлибез? Җиңелчә генә, юка гына китаплардан укый башлыйбыз, теге нигезләрне өйрәнәбез, ияләндерәбез. Сәүдәдә шулай. Бер кеше дә бит инде сәүдәгә, миллионлы бизнеска кирип китми, шулай бит. Башта кичкенәдән генә әскерәмлегенә эштән башлый, шулай итеп үзен әзерли, санарга өйрәнә, сөйләшергә өйрәнә. Аннан соң инде шулай итеп ул үсә. Һәм без башта шулай кисәк кенә бер ай ураза тотыр алдыннан без әле үзебезне әзерләргә тиешбез. Тәнебезне, иманыбызны диек. Шуңа да менә Шәгъбан аенда безгә хәзер кирәк нишләргә, җайлап кына әгәр дә ел буе ураза тотмадык икән, кем инде һәр понедельник, четверг анда һәр айның 13, 14, 15 тотып барды икән, аларга җиңелрәк була. Әмма кем инде бер дә ураза тотмады, менә Шәгъбан аенда безгә тырышырга кирәк нишләргә, менә ураза тота башларга. Әгәр дә без менә гомумән шушы атна дәвамында, ай дәвамында тотмаган уразалар булса, без тырышыйк менә понедельник, четверг, 13, 14, 15 уразаларны тотып кара. Кемнәр әгәр дә анларны тотып барды икән, тотып карыйк, мәсәлән, 3 көн рәттән, анда 5 көн рәттән Рамазан аена ничек әзерлек белән керер өчен. Чөнки менә Бухари һәм Муслим җыентыгында килә, Айша анабыз әйтә, нәрсәдә фәма раайту Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва саллям истакмала сияма шәһрин илля Рамадан ди. Мин ди тулы бер уразада үткәргән айны ди күрмәдем ди, иллә дә мәгәр Рамазан айыннан башка дейне. Ягъни Пәйгамбер Рамазан айын тулы уразада үткәрә торган булган. Бүтән аңа тиң бер айны да күрмәдем ди, шулай тулы айны уразада үткәргән. Әмма ди ва раайтуху аксара сияман минху фи Шәгъбан ди. Әмма ди Шәгъбаннан башка ди күп итеп уразада үткәргән айны шулай ук күрмәдем ди. Ягъни бу күрсәтә Шәгъбан аенда сөннәт булып тора, Пәйгамбер саллаллаһу бер күркәм амәле ул да булса уразада үткәрү. Без барыбыз да яхшы беләбез инде, мусульманнар, адәм балалары бу дөньяга килде нишләр өчен? Аллаһка гыйбадәт кылыр өчен. Ягъни Аллаһы Тәгалә менә бу дөньяда тудырган уңайлыклар өчен без аңа рәхмәтле булып нишлибез? Гыйбадәт кылабыз. Менә тән ниъмәте өчен, сәламәтлек өчен, менә шушы йөри алган аяклар өчен, күрә алган күзләр өчен, шулай бит. Шушындай төрле тәмле биргән ризыкларын, аның тәмен татып ашар өчен, аны эшкәртер өчен, безгә ашказаннары биргән өчен, чәйнәр өчен, тешләр, авызлар биргән өчен без рәхмәтле булып нишлибез? Ураза тотабыз. Бигрәк тә Рамазан ае якынлаша, шулай ук бер изгелек кыла торган ай. Һәм менә монда да әле безнең тагын бер мөмкинчелек бар. Шушы шөкеребезне, Аллаһка рәхмәтебезне ураза аша
белдертергә. Һәм әле Нәсәи җыентында килә торган безне этәрә шушы Шабан аенда ураза тотырга тагын бер хәдис бар. Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва саллям Усам ибн Зейд әйтә: "Культу я Расулуллах", Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва саллямга әйткән: "Я Расулуллах, ләм арака тасуму шәһран мин әш-шуһур ма тасуму мин әш-шабан". Бер айны да күргән юк ди, ничек син шушы Шабан аенда уразада үткәргән кебек ди. Ягъни Шабан аенда шуңа күп ураза тотасың ди, бүтән бер айны да алай уразада үткәргәнеңне күргәнем юк ди. Ягъни сәбәбен әйт әле ди. "Залика шәһрун яғфулу насу анху бейна Раҗаб ва Рамадан" ди. Бу айда ди кешеләр гафиллектә үткәрә ди. Ягъни йокыда, ягъни ихтибар итмиләр бу айда гыйбадәт кылырга кирәклеген. Без беләбез менә ни өчен кешеләр гафиллектә булганда гыйбадәттән шушы вакытта гыйбадәт кылу өстенрәк. Менә фитнә вакытында, шулай бит, менә хәзердә ыгы-зыгыллы вакыт, фитнәле вакыт. Шушындый менә фитнәле вакытта гыйбадәт кылу ул бүтән вакытта гыйбадәт кылуга караганда өстенрәк. Ни өчен? Чөнки хәзер кеше менә шушы фитнә вакытында ул бүтән эшләр белән мавыга, дөньясын кайгыртанда, борчу мәшәкать, ул Аллаһ турында уйламый, шулай бит ахирәте турында искә дә төшерми. Син шул вакытта уяу булып Аллаһка якынайга тырышасың икән, нәфил намазлар белән, нәфил уразалар белән, өстәмә садақалар бирү белән инде син Аллаһ күңелеңә тынычлык сала һәм менә шушы фитнәдән сине нишләячәк, саклаячак. Бу иң мөһим, күңелгә тынычлык иңдер. Һәм шуңа да менә гафиллек вакытында гыйбадәттә үткәрү мусульман кешесе өчен ул бик мөһим. Чөнки барыбер менә бу дөньяда фитнә булмасын дигән әйме, без ахыр чиктә бары Аллаһка кайтачакбыз. Аллаһка кайткач, Аллаһ Тәгалә бу дөнья мәшәкате турында сорамый, безгә сораячак иң беренче гыйбадәтебез. Намаз, ураза, әгәр дә инде байлыгыбыз җиткән булса, зәкәт, мөмкинчелегем булса, хаҗ, туганнарыбыз булса, туганнар белән элемтәне сакладыңмы, әтиәниең булса, әтиәниеңнең хәлен белеп тордыңмы, аралаштыңмы, булыштыңмы. Менә шуңа да безгә бигрәк тә менә шушындай гафиллек вакытында күбрәк эшләргә кирәк, гыйбадәттә үткәрү. Һәм Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва саллям әйтә, нәрсә ди? Шушы Раҗаб белән Рамазан аенда кеше гафиллектә була, гыйбадәт кылмый ди. Ва хуа шәһрун турфау фиһи ал-аъмал ди. Бу айда ди гамәлләр ди, нишли ди Аллаһка күтәрә ди. Ва хуа шәһрун турфау фиһи аъмал иля раббил аламин ди. Аләмнәрнең тәрбиячесе, аләмнәрнең хуҗасына ди шушы айда гамәлләр күтәрелә ди. Һәм нәрсә ди? فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم دي. Һәм ди яратам ди минем гамәлләрем Аллаһка күтәрелгәндә мин уразалы килеш булуны ди, мин ди күркәм күрәм ди. Ягъни яратам ди. Шуңа да менә без бу аятны бу Нәсәи җыентында килә, хәсән дәрәҗәсендәге хәдис. Шуңа күрә әгәр дә бу айны менә Пәйгамбер әйткәнчә кешеләр гафиллектә булган вакытта без кирешенчә уяу булып Аллаһка гыйбадәт кылырга тырышабыз икән инде, бу нәрсә була? Аллаһ Тәгалә гамәлләр күтәрелгәндә шундый бер өстенлек булачак калган кешеләр белән чагыштырганда. Һәм әле менә тагын да ураза тотырга этәрә торган бер хәдисне өстәп китәсе килә, тагын да безгә шушы айны уразаларда үткәрер өчен менә Бухари һәм Муслим җыентыгында килә торган бер хәдис бар. Аллаһ Тәгаләнең газабыннан сакланасыз килә икән. Ураза тотырга кирәк. Пәйгамбер саллаллаху нәрсә диде? Мен сама яуман фи сабилиллах. Кем ди бер көн генә ди Аллаһ өчен ди. Аллаһ ризалыгы өчен ди, сәламәтлек өчен дә түгел. Ул Аллаһ өчен эшләсен, Аллаһ да сәламәтлеген дә бирә инде. Шулай бит. Аллаһ Тәгалә өчен менә аҗир савабына лаек булам дип, Аллаһ Тәгаләнең әмрен үтим дип, шушы Пәйгамбер сөннәтенә иярәм дип, кыямәт көндә әҗрен күреп шатланачакмын дип, Аллаһ өчен бер көн генә ураза табыз икән ди, нәрсә ди? Бә'адаллаһу ваҗһаху анин-нар 70 харифан ди. Аллаһ Тәгалә аның йөзен ди җәһәннәмнән ди ничә елга ди? 70 елга ерагайтыр ди. Уйлап карагыз, бер көн ураза өчен 70 елга Аллаһ Тәгалә аның йөзен җәһәннәмнән ерагайтыр ди. Карагыз, нинди зур, русча әйтсәк,
почет, фазилет кем өчен? Кем күп итеп нәфил уразасы тота. Әле бу бер кем өчен. Әгәр дә без атнага 2-3 тотсак, менә гадәти генә хәтта менә дүшәмбе, пәнҗешәмбе, 13, 14, 15 шулай бит. Әле атнасына мәсәлән санасак, атнада безнең бер атнага 2 көн, шулай бит инде 2, ягъни 8 көн була. 8 көн, и шуңа 9, 10, 11, 11 көн ураза тотабыз икән, 11-не инде 70-кә тапкырласак, күпмегә без үзебезне җәһәннәмнән саклый алабыз. Һәм менә бу уразаны күп тотучылар өчен әле без барыбыз да бик яхшы белә, район ишекләреннән аерым керәчәкләр. Һәм менә шуңа да Аллаһы Тәгалә гә буйсынып, шундый зур фазиләткә ия буласыбыз килсә, безгә нишләргә кирәк? Шушы айны уразада үткәрергә. Әйе, көн сайын булмаса да инде, янда атнага 2 тапкыр, әгәр дә инде кемнең инде сәламәтлеге бар, эше дә җиңелер икән, көн аралаш тотып карарга, әмма Рамазан аена шушындай әзерлек белән керсәк, бик хәерле булыр. Әле тагын бер хәдисне әйтеп китәсе килә, тагын да безне этәрер өчен инде шушы изгелекне эшләр өчен без бит инде бу дөньяда да яратабыз. Берәр зуррак абзый безгә шәфәгать кертсә, безне яклап торса, шулай бит инде бу малайга тимәгез. Мен үз карамагына алам, яки әйтеп куя икән, нинди генә эш эшләсәң дә, мин сине яклыячакмын. Борчылма, тәвәккәллә дә. Кеше үзенең батыр итеп хис итә, бер нәрсәдән курыкмый, шулай бит. Сәүдәгә дә кирип китәргә мөмкин, ул башка эшләргә дә, чөнки ул белә, аның артыннан зур кешеләр тора. Аны яклыячаклар, аңа зыян тидермәячәкләр. Ә менә иң зур безгә саклау, яклау кирәк булачак кайчан? Бу дөньядамы? Юк. Кыямәт көнендә. Аллаһның газабыннан, шулай бит, мәңгелек тормышыбызга менә барып эләккәч, Аллаһның газабына дучар булмас өчен безгә дә нәрсә? Шәфәгатьчеләр кирәк булачак. Безне Аллаһның газабыннан саклар өчен. Һәм менә күп итеп Куръан уку һәм ураза тоту шушы саклаучы, яклаучы да була икән. Бу хәдис безнең Муснад Имам Әхмәд җимтыгында килә, сахих хәдисләрдән. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва сәллям әйткән: "Ас-сиям вал Куръану яшфа'ани лил-'абди яумал қиямати." Кыямәт көнендә ди, күп итеп ураза тотучыны һәм Куръан укучыны инде Куръан белән ураза шәфәгать кылачак ди. Ничек итеп? Якулу сиям, ураза әйтер ди: "Я эй Рабби, манa'туху ат-ту'ама ва шахвати." И Раббым дияр, мин аның ди шахватын ди һәм шушы ризык ашавын ди тыйдым ди. Ягъни минем сәбәпле ул тыелды ди, шушындай ашарга яраткан тәмле ризыклардан һәм шахватыннан. Шахват бит инде ул шулай бит. Аны шулай ашыйсы да килә, күп тә сөйләшәсе килә, башка төрле Аллаһка каршы булган гамәлләр дә эшлисе килә, ягъни тән ләззәте аласы килә. Әмма ураза сәбәпле ул тыелды нәрсәдән? Шушы гамәлләрдән. Нәфсен тәрбияләде, ачтырды, ашказанында, телләре дә, шулай бит инде үләксә ите ашамыйчы. Һәм нәрсәдә? Көндүзләрен тыйдым ди, бин-нәһари фәшәффи'ни фиһи, һәм миңа рөхсәт ит аңа шәфәгать кылырга ди, аны якларга ди. Ва якулул Куръан, һәм Куръан әйтер ди: "Манa'туху ан-nawma бил-лейли фәшәффи'ни фиһи қала фәяшфа'ан." Менә мин ди төннәрен ди аның йокыдан тыйдым ди, ягъни Куръан укыды ди. Ул я төнге намазларда шулай бит инде, я гомумән булай, чөнки хәерле булып тора безнең кич белән Куръан укый, шулай бит. Һәм әйтер, мен аны йокыдан тыйдым ди, Куръан укыды ди, фикерләде ди, уйланды ди, аның белән яшәргә тырышты ди. Рөхсәт ит миңа аңа шәфәгать кылырга ди. Һәм Аллаһ Тәгалә рөхсәт бирер һәм алар шәфәгать кылыр ди. Карагыз, нинди зур фазилат. Әгәр дә әле без исән икән, шулай бит, сәламәтлегебез бар икән, ураза тора, күзләребез күрә икән шушы мөгъҗизалы сүзләрне, илаһи сүзләрне укырга, безгә тырышырга кирәк, киләчәк дөньяга әзерләнә. Чөнки менә бигрәк тә бүгенге көндә белмибез,
күпме яшисе калды, шулай бит инде. Күпме Аллаһта гомер биргән. Чөнки бүген көндә пенсияга чыккач, картайгач дип беребез дә гарантия бирә алмый. Яшьләр дә китә, шулай бит инсульт, инфаркт яшьләргә дә була, йоклаган җиреннән дә уя алмыйлар, юл фаҗигаларында да үлә. Шуңа күрә аларга да, яшьләргә дә инде уйланып, нишләргә кирәк? Аллаһы Тәгалә белән очрашуга әзерләнергә. Ягъни беребез дә белми. Әгәр дә инде әле ул әзерләнү генә түгел, шушы Аллаһы Тәгаләгә гыйбадәт кылса, Аллаһы Тәгалә безнең тормышыбызны да кили. Нинди генә фитнәләр булмасын, күңелгә нәрсә, шушы гыйбадәт сәбәпле тынычлык, рәхәтлек салачак. Һәм күп кенә проблемаларны инде арынырга ярдәм итәчәк. Аллаһы Тәгалә инде һәр барышыбызга да тәүфыйк, һидаят бирсен. Шушы кадерле вакытларыбызны, гомерләребезне изгелектә, игелекле гамәлләрдә үткәрергә Аллаһ Тәгалә җиңеләйтсен безгә Шәгъбан айларында, уразада, Куръан укуда, ягъни Рамазан аена әзерлектә үткәрергә. Субханакалла бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля ант, астагфирука ва атубу илейк. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول أشهد أن محمدًا رسول